Бәйрәм алдыннан Татарстанның Мәгариф һәм фән министры Илсур Һәдиуллин безнең телерадиокомпанияда булды. Барлык укытучыларны, ата-аналарны бәйрәм белән котлады. Хөрмәтле укытучыларыбыз, тәрбиячеләребез, җитәкчеләребез, хөрмәтле мәгариф системасында эшләп, балаларны тәрбияләп, аларны яратып, аларга үзләренең күңелләрен, бөтен булган мөмкинлекләрен биреп хезмәт итүче хезмәткәрләр. Сезне барыгызны менә шушы укытучылар бәйрәме белән тәбрик итеп, уңышлар, исәнлек, саулык, күңел тынычлыгы, бәхет, шатлык, матур тормыш, якты киләчәк телисем килә. Чөнки укытучының роле, аның дәрәҗәсе, аның тоткан урыны җәмгыятьтә иң зур әһәмияткә ия. Укытучы мәктәпкә килгән 1-нче сыйныфтан алып 11-нче сыйныфка кадәр аны тәрбияләп, олы тормыш юлына юллама биргән кеше, ул безнең көн саен, һәр даим мактауга, хөрмәткә һәм искә алырга рәхмәт сүзләренә лаек. Шуңа күрә бүген мәктәпне бетереп чыккан барлык укучылар, барлык алар инде хәзер үзләре җитәкчеләрдер. Хезмәт итүче кешеләр дә күп. Мен безнең республикабызның бөтен халкы сезне тәбрик итә. Мин дә шул тәбрикләргә кушылам. Сезгә бары тик күңел тынычлыгы, исәнлек телим. Бәхетле булыгыз, матур итеп яшәгез, сөенегез һәм үзегезнең сөенгәнегезне, үзегезнең күңел тынычлыгыгызны башкаларга бирүне, яшьләрне үстерүне, аларны тәрбияләүне дәвам итегез. Рәхмәт сезгә.